Юлдаш авылында тишелеп чыккан су турбасының бер кисәге. Бәләкәй чакта бүләк итеп алынган сәгать, иске йозаклар, иске кашыклар, корыган агач ботаклары. Бу бер файдага ярамаган әйберләрне нәрсә берләштерә аласың? Җавап: Игорь Никифоровның фантазиясе, оста куллары һәм үзенчәлекле карашы. Башка караш яисә иной взгляд дип исемләнгән шәхси күргәзмә Тарих туган якны өйрәнү музеенда ачылды. Игорь Владимирович Никифоров үзе Юлдаш авылында туып үсә, хезмәт юлын укытучы буларак башлый. Арытаба күп еллар Ябалак авыл советы хакимияты башлыгы вазифасында эшли. Бүгенге көндә муниципаль район советы секретаре. Бала чагыннан Игорь Владимирович беренчедән скульптор булырга хыяллана, икенчедән әтисенең инженер-механик эшедә аны үзенә җәлеп итә. Шушы ике хыялын берләштереп, ул нәтиҗәдә бик кызыклы шөгыль уйлап таба. Где-то шул 4-нче класстан башлап агачтан кисеп, шундыйрак эшләр эшли башлаган имәгәдән инде 2013 елда монда күчеп килгәч, дөресен әйтәм, эштән соң буш вакытлар кала башлады. Өйдә квартирада торам, анда ничек энергияне сарыф итәргә белеп булмай. И ничектер минем башыма күз алдыннан үтте инде минем бер тимер велосипед төшәсе килде. Барганда. Шушы әйбер күз алдыннан үтеп китте һәм мин моңа şiirlep diyeceklerle tutundum. Şuşu eyberine işte korayım aldı. Bana bu eyberinin bana illüstranın tekeli timirleri var. Şu timirlerde 2-3'te alıp şuşlayıp var ettim de oradım. Sparkısı da yararlık bu neyden. Geldi nakslı svarşık tuğunda yararlık. Şundan teker meşlere bana Yoldaş'tan su sistemasının tuzu bitken bir turbası şuşu eyber kızık buldu. Şuşu әйбер барлык иде. Мәсәлән, Казактан һәм башка әйбердән тишеп шулай тирәвәлеп эшләдем дә, шунда велосипед килеп чыкты. Шуннан мин күп тапкыр үземнең шушы эшләгән әйберләрне күрсәттем, но бөтен халык ниядер менә шушы әйберне уңышлы дип әйтәләр иде. Шушы иң гади шушысы. Төп остазы дип Игорь Владимирович үзенең әтисен саный. Һәр нәрсә белән ихлас кызыксынырга, корал тотып, бөтен эшне үз кулым белән эшләргә өйрәтте ул мине, дип белдерә. Өйгә кайтып кермәсә дә, вакыты белән ничектер бер нимәне диләйтеп, üretken indi, min gravira işlerge üretti. Atverkalarını kirlap berip, şulay tirip sızıp күрсәтте. Şu әйберләрне, шуннан көтү көткәндә булса да, нарат калын булып үсә, шуннан скульптуралар кисеп күрсәтәдер. Шушы әйберләр 1-2 күрсәтте, шушы әйберләр. Шуннан тимер белән эшләргә, тимерне яратырга, тимернең исемен яратырга үретте. Тимернең дә исе бар дип уйлыйм. Шуны инде сваркага да, кисәргә дә, тишәргә дә Крейтергә дә, шүкергә дә шуннан әтидә өйрәнеп калдым. Һәр вакытта бер кашан да ситтә калдырмады, гел ярдәм бирде. Тутып торырга монушта әйтәдер, бер кайда йөрмәйсең. Шушы әйберләр булды. Шуннан инде ул үзе дә кызыксына торган кеше. Мин 4-нче класста булганда где-то инде 81-нче еллар тирәсе булды микән. Анда фотография белән шөгыльләнә башладык. Ул фотоаппарат алып кайтты да, үзе дә балалар сымак шуңа кызыксынып, төннәр буе фотография эшләде икән. Черно-белый. Шушы, шуннан гармонда алып кайтып караган иде, ул да бик өйрәнелмәдән өйрәнелде. Шунда тукталдык без. Алдынгы комбайнер Владимир Никифоров сүрәте төшерелгән Правда газетасы хәзер инде гаиләдә иң кадерле комартка буларак саклана. Советлар Союзы шурында Правда газетасы центральный газеталарның берсе димме? Партия. Иң югары газета димме? Шунда әти 70-нче елларны алдынгы комбайнер безнең Илеш районында. Келгәннәр дә менә аны фотога төшергәннәр, и монда статья язганнар бәләкәй генә 72-нче елда. Шуннан Ленинградтан плакатница бер хатын, Мурашова Ольга Андреевна, менә анда печәте бар аның үзенең, төгәнне белән сугылган. Шушы ханым язып җибәргән, әтигә хат язган да, шуны укыгач газетаны җибәргән монда. Экспозицияда барлыгы 40-тан артык кул эшләре күрсәтелгән, төрле техника модельләре белән беррәттән һәр кемгә таныш булган әдәби геройларны, халык легендалары һәм әкиятләрдән күренешләрне очратырга мөмкин монда. Минем менә монда юзаклар күп очрарлар иде. Пенсия яшькәч генә бәти амбарда каравылда эшләде, каравылда эшләгән чакта аңа 2 ведро помой бул. Юзак алып кайткан иде. Юзакларны ул үзе сүтеп ремонтлады да, ачкычлар куеп кире илтеп бирәдер инде нигә завскладка. Шушы ремонтлар бетмәгәннәре дә миңа калган иде, бик күп өем булып торадыр. Но мин анда һәр вакытта бер моторлык күрдем. Булар кешеләр ничектер теге просто утилитарный генә түгел, практик генә түгел, шуңа эшләп куйган, узор керткәннәр менә моңа. Мотор тырышканнар ничек кенә булса да. Шушы әйберне
Ben былай tirip от koşagan meytem. Otqa şattım da siz köpleriniz var tanıysızlardır. Bu Mikhail Alexander Şolxov'ның Tixidorundağı Aksiniya bilen Grigoriy obrazıyım. 65 yılında çıkan 1906 yılga çaplı geçişi. Bana kadar восстановитель тоже нәрселер эшләргә булсалар, bu оригинал уже şey беләнде. Bu görüşün kimlerin kemler değil. Bu тоже историясы нәрсә. Юлда шоуның турбасынан баштадык без 2009 елда кенсәсе. Ун турбасы. Да? Ун санды бит сайын тишелә. Ямап пайда битәбез, икенче көн тагын барып ямайбыз. Шугыйбыз, ямайбыз. Шундан соң бу турбаны полностью алмаштырдык, карасак. Менә тишек görüşләр специально калдырып киткән менә. Менә шулай шире биткән турба ятадыр. Шуңа историясы булсын дип шурта куйдым. Ya, ata görmәсен әйтәм. Шуна 40 елдан 44 елга чаклашага, менә саны да 35312 штук чыккан ул. Калганнары уже башка модификация, бу тетрештерин гәрбә бармай. Бер кечәттә конаклар кайтканы, бер абзый шулай сәгатен чыгарды да, бер карады да senin күзләрең янында ди, шул сәгатьне күргәсти. Миңа шул сәгатьне бер бинокль подарок итеп китте. Бик узак еллар менә Уфада укыганда да шулай мактанып йөрдем, шулай торып карап, конце концов үземнең балаларына гына атканнардыр. Мен бар ул уйга читрә кирәк. Менә монда куйдым. Шул кич торсын, шул кич торсын. Яра, ул менә шулай бурлап әйтә, маса газы биреп тор. Шулай ук Игорь Владимирович заманча кешелек дөньясының төрле яклары, кануннары хакындагы уйлануларын тимер һәм агач кисәкләреннән төзелгән образлар аша җиткерә. Монда хәтта катмарлы 2020 елга багышланган кул эшендә күрергә мөмкин. Күргәзмәгә килгән беренче кунаклар Игорь Владимировичның кабатланмас иҗатына бик югары бәясен бирде. Шуның белән бергә 50 яшьлек юбилее белән дә тәбрикләде. Барыбыз да күрергә өметләнеп килдек, но то, что бүген күрсәттегез, аңлаттыгыз и сопровождать итеп сөйләп күрсәттегез, бу безнең өчен мягко говоря, шок, потому что беренчедән безнең коллега, безнең белән бергә, без бит инде узко направленно бер төрле һөнәр белән заточенный кешеләр, отдельный моментларда оештыру эшләре. Без инде бердән сезне бәйрәмегез белән барыш котлыйбыз. Sağlık, selamatlık, исәнлек теләйбез. Менә сез башында әйткән сүзләр барсы да шушлай низаблема барсын. Семья белән бәйле, балалар белән бәйле, иптәшегез белән бәйле, тормыш белән бәйле шушлай тыныч һәм эшлекле рәвештә дәвам итсен. Шул ук вакытта, насколько без человека оригинального, с особым подходом и мировоззрением, и который мир иными глазами видит, теряем менә монда үзебезнең обыденный будни эш белән. Урам тазартып, чүп яптыртып, койма яттыртып, менә шушындай эшләр белән. Шуңа бик зур рәхмәт сезгә, Игорь Владимирович, без еще раз убедились и горды тем, что вместе с вами, Аллаху шукр, в одном коллективе работаем. И благодаря вашим усилиям, оригинальному подходу, есть успех безнең районда. Игорь Никифоровның шәхси күргәзмәсе Туган якны өйрәнү музеенда 31 гыйнварга кадәр булачак. Бөтен гаиләгез белән килеп, вакытны бергәләп, уникаль матурлык арасында үткәрергә ашыгыгыз һәм автор кушканча гомер буена һәр вакыт хыял белән яшәгез. Шушы көннәр җиткәндә дип әйтсәм була инде, минем тормышта булган ике хыялымда тормышка ашкан икән. Скульптор була торганы да, менә кара строительсез инженер була торганы да. Шуңа мен монда укучы балалар басып торса әйтәм, балалар, хыялланыгыз, планнар корыгыз, алар тормышка аша дип. Алина Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясы.